Вакцина «Спутник Ви», она показана для лиц до 60 лет только. Татарстанға коронавирусқа қарсы «Спутник Ви» вакцинасының тағын 1900 дозасы қайтарылды. Республиканың 56 медицина учреждениесінде оны ясый башладылар инде. Пациентлар махсус тәртип буенча килә, чөнки даруны алдан эретерге кирәк. Башта табиб, укытучы, социаль хезмәткәрләрне чакыралар. Чтобы достичь хорошего снижения. Коронавирус белән авыручылар саны кимесен һәм инфекцияны җиңү өчен ким дигәндә 70% кешегә прививка ясатырга кирәк. Хәзер мәсәлән грипптан шулай 60%-ны ясыйбыз. Март аена кадәр коронавируска каршы прививканы вирус айруча янаган төркемнәргә ясап бетерергә планлаштырабыз. Бу вакцина җитештерү һәм аны Татарстанга кертү күләменнән дә торачак. Федераль үзәктән булып бирелгән бушлай дарулар исә коронавирус белән авыручы 11 мең кешенең өенә китерелгән инде. Бу мәсьәләне ил хөкүмәт рәисе Михаил Мишустин контрольдә тотарга кушты. Республикага тагын 81 миллион сум акча каралган. Аңа кадәр булып бирелгән 146 миллион сум әле тулаем сарыф ителмәгән. Бушлай дарулар тагын 7 мең кешегә таратылачак. Сәламәтлек саклау министрының 9-нчы версия клин рекомендация буенча берничә групп дарулар кергән. Анда иң беренче инде ул вируска каршы дарулар, фавипиравир, умифенавир. Икенче төре ул кан сыйга тартылган дарулар. Һәрбер очрак индивидуаль, шуңа коронавирустан үз белдеклегең белән дәваланырга ярамый. Гаиләдә бер кеше авырып терелсә, ул ичкән дарулар гаиләнең башка әгъзасына да туры килә дигән сүз түгел диләр Сәламәтлек саклау министрлыгында. Үзен үзе дәвалап, үпкә ялкынсынуына кадәр җиткергән пациентлар бар. Бу чорда балаларга карата айруча да игътибарлы булырга кирәк. Алар 10 тапкырга сирәгрәк авырса да коронавирусны симптомнарсыз кичерергә һәм өлкәннәргә ияртергә мөмкин. Соңгы тәүлектә генә ОРВИ симптомнары булган 100 баланы мәктәпкә кертмәгәннәр. Айгөл Бәдретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.